Kama vai si vede che testa? A cana testa ma che se vede testa? Che da scama cada che a casa me testa. Konnichiwa dostlar. Bir atna ötüp de gitti. Yaşlık Tavuşu'nun ikinci çağrılışı. Sizin için Yaşlık Tavuşu hit parada komandası yer cırşılar turunda yalan haberler topladı. Başlıyoruz. Ya! 15 yaşından tekvando hem karate bilen şıgıllengen. Ama oramda dostun yaklap soğuşkandan soň bu şıgılın taşlarga mecbur bolgan. Onları bokska köçken. Lekin ringtani qatı yaralaganlar. Şundan birle tenis oynuy hem jırlay. Raketka bilen mikrofon yaralay almayındı. Dip kile jırşı. Ruslan Gımerovga tavuşlarıgızny 13-20 sonuna tavuş dip yazıp 004 kodun yollarga unutmağız. Yollamasanız biz mikrofon yaralay ala ikenin delilli alabız. Yürek erenip yana, bizden yeşiller tama. Ömür uza yeşillik tiz bara. Duran teke yarada, basmaları koyda. Taşkın sular iki orada. Duran teke yarada, basmaları koyda. Taşkın sular iki orada. Oralarda yırık, kuruşebe sirek. Şuna büyük mineme küngelen. Etsin mine, canı kayımı nige. Sinsiz üte mineme gömürüm. Etsin mine, canı kayımı nige. Sinsiz üte mineme gömürüm. Yaşlıktaki yolgış, olup dilenir sağış. Yazmışlarının kilimi sorgaysı. Gömür yolu kıska, ütmesin ulu buşka. Ukenirge Xuday yazmasın. Gömür yolu kıska, ütmesin ulu buşka. Ukenirge Xuday yazmasın. Durmuş tüpsüz dingiz, nige yüzelsiniz, nige yana benim yüreğim. Suyuk hislerimini, mutlu yüreğimini, geri kokma sina biremem. Suyuk hislerimini, mutlu yüreğimini, geri kokma sina biremem. Geri kokma sina biremem.
Эльмира Сабитова. Карап торсаң, бик гүзәл һәм тыныч кыз. Ул хәзер генә шундый. Әнәни чагында берәрсе начар сүз әйтсә, чәчләренә ябыша торган булган. Эльмирага 4 яшь булганда балалар бакчасында пластилиннан җәнлекләр ясарга кушканнар. Кечкенә Эльмира крокодил ясаган. Күршедә утырган кыз. Бу крокодилга бер дә ошамаган. Дип көлеп ачуын чыгарган Эльмира. Безнең нәни җырчыбыз озак көтеп тормаган, сугыша башлаган. Менә шулай итеп үзегезнең крокодилларыгызны яклый белергә кирәк, кызлар. Эльмираның клипын карыйбыз һәм 1320 номерына тавыш сүзе белән башлап, җырның кодын язып җибәрәбез. Яки безнең официаль төркемебездә тавыш бирегез. Тавышлар бирмәсәгез, Эльмира клипын якларга киләчәк. Уйланыгыз. Тормыш бит ул төсле, чүпрәк кебек, бершә аклы, бершә каралы. Кайберләре сызлаулардан тора, шатлык төслесе дә бар әле. Безнең язмыш төсле күләмәк кебек, һәр кисәге аның кадерле. Үз урынын таба белсен иде, тормыш төсләренең һәрбере. Тормыш үзе төсле күләмәк зәңгәр җепле хыял кушкалый. Сары сагышлардан кесе ясый, үзе шуны кайчак ерткалый. Безнең язмыш төсле күләмәк кебек, һәр кисәге аның кадерле. Үз урынын таба белсен иде, тормыш төсләренең һәрбере. Күрен төсле бер шылулар керә, җанны ярсу кызыл утала. Тормыш булмый япак төстә генә, төсләре дә бик яшь бутала. Безнең язмыш төсле күләмәк кебек, һәр кисәге аның кадерле. Үз урынын таба белсен иде, тормыш төсләренең һәрбере. Үз урынын таба белсен иде, тормыш төсләренең һәрбере. Тормыш төсләренең һәрбере.
батыр егет Айдар. Ул 12 ел бокс белән шөгыльләнгән. Курктыгызмы? Куркмагыз. Айдар киресенчә кешеләрне яклап йөри. Әйтерсең лә Супермен. Ләкин кайчакта кешеләр моны начар итеп күрә. Хәзер аңлатам. Айдар музыка креативнән соң гына кайтып барганда, бер егетнең кызга бәйләнүен күргән. Кызны якларга теләп, Айдар егеткә сүз эндәшкән. Моңа бу егет йодрыклап җырчының өстенә менә башлаган. Айдарның 12 еллык шигыле юкка үтмәгән. Ул егетне шунда ук нокаутка җибәргән. Әмма якланган кыз рәхмәтләр әйтергә бер дә ашыкмыйча, киресенчә: "Син нигә минем егетне кыйныйсың?" дип ирләшкән. Кызлар, әгәр дә сез Айдар Супермен яклавын телисез икән, бары тик аның клибы өчен тавыш бирегез. Тавыш бирү өчен 13-20 номерына тавыш дип башлап, җырчының кодын җибәрәбез. Шул чакта гына кичке урамнар буйлап тыныч йөри аласыз. Кар бөртегедәй ұшасың канатланып, бу мизгел 100 елга бердә тормыйдыр кабатланып. Икәү генә без дөньяда, икәү акар эчендә, явакар безне яклар, безне аклар эчендә. Чыкса чыгар нишләсә дә, йөрәгемез эчендә, мин яратам әле димәк, мәхәббәт үз көчендә. Мәхәббәт безнең әйдә сурәтен ясый карга, нишләсәң дә килешә ул, килешә гашыйкларга. Икәү генә без дөньяда, икәү акар эчендә, явакар безне яклар, безне аклар эчендә. Чыкса чыгар нишләсә дә, йөрәгемез эчендә, мин яратам әле димәк, мәхәббәт үз көчендә. Яп-яш хисләргә йөрәк кенә шыдармы? Әллә инде күкрәгемнән йөрәк очып чыгармы? Икәү генә без дөньяда, икәү акар эчендә, явакар безне яклар, безне аклар эчендә. Чыкса чыгар нишләсә дә, йөрәгемез эчендә, мин яратам әле димәк, мәхәббәт үз көчендә. Икәү генә без дөньяда, икәү акар эчендә, явакар безне яклар, безне аклар эчендә. Явакар безне яклар, безне аклар эчендә. Явакар безне яклар, безне аклар эчендә. Кирәсе резидент гомумән текә кеше. Сүз Рузиләбикә турында бара. Ул мәктәп елларында ук үзен курку белмәс кеше кебек куя биргән. Малайлар минем әйберләремә тисәләр, мин күрмәмешкә салышып кире кайтарганны көтә идем. Ә менә аңламасалар, сугып аңлата идем, ди җырчы. Рузиләбикә, текә! 13-20 номерына тавыш 003 кодын язып җибәрегез. Сугып аңлатуын теләмәсәгез, ашыгыгыз.
Şın samuray kebek köp söz söylemi. Tekvando bilen şüghüllendim. Özümüzün klub için soğuşup, kara poyuz aldım. Dip ilan etti Albert Şmiyev. Hem şunun bilen bitti gitti ve sellem. Ayten bit, köp söylenirge yaratmay. Köp söylegençi bir işlep kurset. Albert'a tavuş deyip başlanğan jirşinin kodun 13-20 numarına yazabız. Hem o erişken büyüklerge ımtılabız. Yazgı kıyaş Tangı birmi bugün Her minut sayın Ağırda yüreğim Demek karşı al Min şakıdım işigine Kabul edip al Min tugul gadi bulekine Min mehabbet Şakın işigine Bular bizgil birge Kırtsan kungeline Min mehabbet Deşem yüreğine En kuruksan eğer İriklikke jiber Min mehabbet Kuşlar tavışı işitile bugün Sizesin mi hiske tula kukregin Demek karşı al min şakıdım işigine Kabul edip al min tugul gadi bulekine Min mehabbet Şakın işigine Bular bizgil birge Kırtsan kungeline Min mehabbet Deşem yüreğine En kuruksan eğer İriklikke jiber Min mehabbet Şakın işigine Bular bizgil birge Kırtsan kungeline Min mehabbet Deşem yüreğine En kuruksan eğer İriklikke jiber Min mehabbet Deşem yüreğine Min mehabbet En kuruksan eğer İriklikke jiber Min mehabbet Deşem yüreğine Şakın işigine Min mehabbet Deşem yüreğine En kuruksan eğer İriklikke jiber Min mehabbet Şakın işigine Bular bizgil birge Kırtsan kungeline Min mehabbet Deşem yüreğine En kuruksan eğer İriklikke jiber Min mehabbet Şakın işigine Bular bizgil birge Kırtsan kungeline Min mehabbet Deşem yüreğine En kuruksan eğer İriklikke jiber Min mehabbet Hazır bizde premiera. Birgelep qaraymiz. Göz qarashing itibarla Kirfiklering shimqara Birgina so'zida shungda Yuragimga o't sola Şul bir so'zing O'ta meni muzakkar
bu yen zifayızın şiver kirfiklerin birekte şol bir sözün üte mine müzekker bu yen zifayızın şiver kirfiklerin birekte bir qarasam ut yağasın şın qara küsün bilen jir şarın eylendirsem de sinden başqanı görmem şol bir sözün üte mine müzekker bu yen zifayızın şiver kirfiklerin birekte şol bir sözün üte mine müzekker bu yen zifayızın şiver kirfiklerin birekte Minim yürek bir tibede bir to'xtay Uzun kirfi qara ko'zing bir de isimden chiqmay Şol bir sözing üte mine müzekker bu yen zifayızın şiver kirfiklerin birekte şol bir sözing üte mine müzekker bu yen zifayızın şiver kirfiklerin birekte bu yen zifayızın şiver kirfiklerin birekte kirfiklerin birekte Şulay uq, siz yaş yaşlarınız için bizning ofisial turkumimizda tovush bera olasiz. Hit paradimiz ozag'ina yaqinlashdi. Yash boshqaruvchilarga endasham, bizning topshiriqda o'zingizni ko'rasiz kelar ekan, ekranda ko'rgan elektron adresga video tasmag'izni jibaringiz. Sizning bilan sog' bo'lasham. Sayonara! Olib baruşlarının qiziqli obrazi üçün superkostyum.ru kibitine rəhmətimizni bildirəbiz. Superkostyum.ru'da karnaval kostyumlarının, aksesuarlarının keng assortimenti. Bilişmələr üçün telefon 226 40 90.